Была в этом году. Отлично, давайте. Так, но я загадываю желание. То есть вы выполняете то, что я вам скажу. Хорошо? Договорились? Держишься, загадывай желание. Ага. И громко, чтобы все слышали. Ага. Громко? Да. Громко загадывать желание. Стихотворение. Кыш бабай килгән, ап-ак тун кигән, көтә кем генә чыгар дип өйдән. Чыксаң өшетә, битне чеметә. Менә шул аның бөтен эше дә. Ой, молодец! Похлопайте, ребята, похлопайте. О, Так. күрдең? Похлопаем. Молодец. А вы? Желание загадывай. Лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом Стройная, зеленая была, зимой и летом стройная, зеленая была. Дальше как? Мороз Ей пела песенку, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Молодцы! Ура! Мин телим, чтобы Яңа елда барыбызны бергә чыгарышты. Туйлар әйбәт кенә үтсен. Туйлар әйбәт кенә үтсен. Муравейникка килсәгез, Кыш бабай килеп чыга сезгә. Бик зур огромное спасибо. Смотри, деньги в дом.